Эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич. Бүген булачак темалар хакында кыскача. Сауыктыруның яңа алымы сырхаухананы ябалар. Bize bırakı yapmasınlar. Biz küp minnet korklar. Аңа караган 27 мең кеше хәзер кая барачак? Гөлназ Сайфетдинова шул хакта. Janjallı tamaşa. Yüzlеген tamaşaçı sıfatsız operaya karata rızasızlığını bildiren. Bu halini Feruze Majitova öğrendi. Данлыклы КамАЗ мастер командасы 27-ші тапқыр Дакар ярышларына китә. Ел сайын инде алга китеш бара. Шуңа күрә безгә уңышлар һәм алдагы җиңүләр. Аларны озату чарасыннан Илшат Әюпов. Россиянең пенсия фондында һәм шәхси счетларда булган финансларны ничек эшкә җигәргә була? Бүген дәүләт шәхси партнерлык базары 2 триллион сум белән бәйләнә. Партнерлык мөнәсәбәтләре Татарстаннан башланырга тиеш. Бүген Казанда узган беренче Идел буе төбәкләре арасындагы форумда шундый фикердә яңгырады. Тулырак Нияз Рахман материалында. Дәүләт шәхси партнерлыгы мөнәсәбәтләрендә төп проблемаларның берсе ул кадрлар җитмәү. Бизнес үзе бар, ләкин авылга тәрүче һәм тормышка ашыручы бүген белгечләр җитми. Нәкъ менә Казанда бүген беренче Идел буе форумында әлеге мәсьәләләр хакында фикер алыштылар да. Фикерләр төпле, максатлар бер. Инде бүген Россиядә дәүләт шәхси партнерлык мөнәсәбәтләренә курылган 2000-нан артык проект бар, ләкин ил күләмендә бу аз. Дәүләт белән бизнес мөнәсәбәтләренә пенсия фонды һәм шәхси счетларда булган акчаларны уятырга тәкъдим итәләр. Сүз бүген анда ятучы 5 триллион ярым һәм 3 триллион ярым финанслар хакында бара. Очень хорошим вложением, по сути, пенсионные деньги. Әлеге пенсия акчаларын инфраструктурага кертү бик файдалы булыр иде. Бөтен дөнья күләмендә бу тәҗрибә кулланыла. Сүз әлеге суммаларны балалар бакчалары, хастаханәләргә, балалар киләчәгенә юнәлтү. Моның өчен бары хөкүмәт белән үзәк банкка бакчаларны ничек итеп куллану юлын гына табарга кирәк. Татарстанга бүген дәүләт шәхси партнерлык мөнәсәбәтләре буенча илдә башлангыч төбәк булырга тәкъдим ителәр. Бу юкка түгел. Безнең республикада дәүләт белән бизнес арасында 146 шундый килешү бар, 15 проект районнарда. Сүз коммуналь хуҗалык, медицина тармаклары хакында. Рөстәм Миңнеханов исә бу өлкәгә 1 миллиардтан артык шәхси финанслар җәлеп итәргә кирәк ди. Агымнан алганда Татарстанның пилот проекты буларак катнашуы 300 миллиард сумга кадәр финанслар җәлеп итәргә мөмкинлек бирә ди Павел Селезнев. Вместе с отраслевыми ведомствами. Без тармак ведомстволары аерым проектлар буенча билгеләнәбез, эш портфеле булдырабыз һәм транспорт картасын ясыйбыз, аннары ныклап эшкә тотынырга була. Мы эту вашу идею поддерживаем. Вот мой помощник Нафигин здесь. Давайте вот подготовим некий такой семинар. После этого будет сформирован годовой план. Здесь все наши министерства и ведомства будут задействованы. То есть вообще надо как-то от слов уже готовить людей, которые и находить партнеров, которые могли бы в этой программе участвовать. Форумда катнашучылар үзләренең проектларын әле иртәгәдә тәкъдим итә алачак. Иң лаеклы эшләр Россия хөкүмәтенә юлланачак. Нияз Рахман, Андрей Сентальцев, Яңа Гасыр каналы. Таиф яңа икътисад төзелеше Татарстан һәм Россия дәрәҗәсендә иң зур проектлар хәзер шушы компания исеме белән бәйле. Әмма һәр яңа башлангыч җаны тәне белән эшенә бирелгән көчле лидер уйларында гына туа. Зур сәнәгать проектлары башлангычында торган Альберт Шәһәбетдинов Таиф ачык акционерлык җәмгыяте генераль директоры 65 яшьлек юбилеен билгеләп үтә. Соңгы 25 елда Татарстанның нефть химиясе, энергетика, мәгълүмат чаралары элемтә өлкәләрендә гамәлгә ашырылган иң зур проектлар башында тора ул. Бүген аңа Рөстәм Миңнеханов дуслык орденын тапшырды. Күп еллык хезмәтенә республика җитәкчелегендә зур бәя бирә. Дуслык ордены белән бүләкләнде. Татарстанның халыкара мәйданда дәрәҗәсен, икътисади потенциалын үстергән өчен юбиляр Таиф җәмгыяте генераль директоры Альберт Шәһәбетдиновка президент дуслык ордены тапшыра. Әлеге бүләк безнең 43 мең кешелек коллектив өчен рухи һәм эмоциональ этәргеч булачак барлык проектларны гамәлгә ашыру өчен көч куячакбыз. Бу орденның чын бәясен ул үзе генә белә. Шушы ширек гасырда Альберт Шәһәбетдинов иң нәтиҗәле компанияларның берсен төзи алды. Мы очень внимательно следим за работой предприятий группы компаний Таиф, потому что они для экономики не только Татарстана, для экономики России
Это судьбоносные крупные предприятия. Ул югары максат куеп, аңа ирешергә өйрәнгән кеше. Шулай булмаса, кыен 90-нчы елларда тышкы сәүдә фәнни җитештерү берлеген оештыруга алынмас иде. Кытлык чорында республика азык-төлек һәм сәнәгать чималы белән тәэмин ителә. Нәтиҗәле эш тора-бара дәүләт дәрәҗәсендә ышаныч таба. Казан берлеге Таифка үзгәртелә. Инвестиция компаниясына сәнәгать предприятиеләрен нәтиҗәлелеген үстерү бурычын куялар. Аның исеме күптән Таиф белән ассоциацияләнә, әмма мин һәр вакыт кабатлап киләм. Бер нәрсә дә юктан бар булмый. Альберт Кашафовичның бүгенге югары уңышлары күп еллык хезмәт нәтиҗәсе. Республикада беренче мобиль элемтә операторын булдыру, Түбән Кама нефть химиясе предприятиясын Европаның иң алдынгы компаниясе дәрәҗәсенә чыгару, илдә каучук һәм пластик буенча без беренче, хәзер инде амбициоз күрсәткечле этилен комплексы төзелеше турында сүз бара. Нефть продуктларын тирән эшкәртү, полиэтилен җитештерүне үстерү, җылылык энергия станцияларын модернизациялау бу стратегия. Җитештерү нәтиҗәлелеге республикада тормыш иминлеген тәэмин итә. Альберт Кашафович өчен социаль җаваплы бизнес буш сүзләр түгел. Республика бюджетына, кайбер төбәк бюджетына тиң салым түләү генә түгел бу. Таиф президент программаларын гамәлгә ашыруга зур өлеш кертә. Мәгариф, социаль оешмаларга, спорт командаларына ярдәм күрсәтә. Болгар һәм Зөядәге тарихи һәйкәлләрне торгызуга зур өлеш кертә. Юбилер бу көннәрдә дөньяның төрле почмакларыннан котлаулар кабул итә. Таиф дөнья күләм компанияларның ышанычлы хезмәттәше. Таиф стиле яңа буын кешеләрен үстерү ди Альберт Шәһәбетдинов. Ләйсан Сабирова, Яңа Гасыр каналы. КамАЗ мастер командасы чираттагы Дакар 2018 ярышларына әзерләнә. Узышта катнашачак машиналарына КамАЗ полигоныннан юлга да озаттылар. Күркәм гадәт буенча аларның әзерлеген руль артына утырып республика президенты Рөстәм Миңнеханов үзе сынады. Әлеге машинаның руле артында президент Рөстәм Миңнеханов. Дакарда 2019 елдан яңа регламент керә. Йөк автомобильләрендә бары 13 литрлы двигатель булырга тиеш. Шундый берне ясаганнар инде. Президент аларны чагыштырып, 2 машинада да йөреп карый. Яңа машинада анда двигатель икенче. Аның анда йөрергә кирәк икенче төрлерәк. Әлбәттә, яңа машина өстендә эшләргә кирәк. Ә булай юлда тотышлары ниләре алар бер-берсенә охшаган. Иске машинада яңа дискалар белән икенче төрле тәгәрмәчләр. Минем күзлектән ул уңайрак. Менә алар бит төрле юлларны эзлиләр, ничек төрле ниләрне эзлиләр. Шуңа күрә ел саен инде алга китеш бара. Һәрбер зур ярыштан соң машиналарны яңадан сүтеп җыялар. Бу юлы барысының да амортизаторлары, стабилизаторлары яңартылган. Для команды очень год такой плодотворный. Бу ел безнең өчен уңышлы булды. Дакар, Африка рейсы, Ефек юлында катнашып, барысында да призлы урыннар алдык. Киләсе Дакарда 4 экипаж белән катнашабыз. Дакар 2018дә Эдуард Николаев, Айрат Мәрдиев, Дмитрий Сотников, Антон Шибалов экипажлары чыгыш ясаячак. КамАЗ командасы үзенең 27нче Дакарына бара. Минем өчен бу 9нчы Дакар, ел буе әзерләндек. Безнең 16 литрлы двигательләр өчен бу соңгы ярыш булачак. Барысы да әйбәт булыр. Без булдырабыз. Рөстәм Миңнеханов яңа техник хезмәт күрсәтү машинасы белән дә танышты. КамАЗ базасында ясалган әлеге остаханәнең дөньяда әлеге аналоглары юк. Президент командага уңышлар теләде. Успехов, удачи, мы все будем за вас болеть. Спасибо. КамАЗлар бердән Европага старт ала. 24 ноябрьдә Франциянең Гавр портында аларны паромга төяп, Атлантик океан аша Перуга озатачаклар. Чаллыдан Илшат Әюпов, Альберт Шәфигуллин, Яңа Гасыр каналы. Алабуга шәһәрендә бүген үй туе тагын бер күп фатирлы йорт кулланылышка тапшырылды. Ул Комсомольский паркы янында урнашкан, күптән көтелгән фатир ачкычларын алу бәхете кемнәргә елмайды, соң тулырак хәбәрчеләрбез материалында. Мәрзия Фатыхова әле күченә башламаган, фатирның шәхси җылылык системасы ярдәмендә җылыначагына куана ул. Түләүләр азрак булачак бит. Бу квартираны озак көттек инде без. Ярый инде яхшы булсын. Спасибо, конечно. Всего хорошего. Гомер буе Алабугада яшәгән Анна Засекова да шатлана. Бүген ул кунаклар да кабул итә. Дәваниләрен котларга ныклары килгән, моннан тыш дәрәҗәле кунаклар да киреп аның хәлен белде. Хуҗабикә яңа якты фатир авылына ышанып та бетә алмый. Элек Бехтерев тыкрыгындагы йорт бүлмәсендә бары бер тәрәзә булган. Кояшны күрми яшәдем ди Анна Засекова. Квартира нравится, хорошо. Бик ошый, элек шартлар юк иде инде, уңайсыз иде. Яңа төзелгән йортта үз фатирларына 60 гаилә күчәчәк, аларның күбесе социаль ипотека программасы буенча торак алучылар. 20 фатир аварияле йортлардан күченүчеләр, 9-ы табиблар өчен каралган. Иның эстетик яктан да бик матур. Урамда балалар өчен площадкалар ясалган, уенчаклар, уеннар, карусельләр, качалкалар барсы да куелган.
Шуңа күрә бөтен условияләре бар. Бу өйдә яшәгән кешеләр, мин уйлыйм, рәхәтләнеп яшәргә тиешләр дип. Чиратта Максим Горький урамындагы икенче йорт аны шулай ук бу ел ахырына кадәр кулланылышка тапшырачаклар. Алабуга телевидениесе белән берлектә Динә Хисамдинова, Яңа Гасыр каналы. Менә Алабугада берәүләр яңа йортка күчү шатлыгы белән яшәгәндә Казанның Танкодром микрорайонында халык борчуда, биредә сырхауханәне ябалар. Инде яңа ел башыннан ук үз эшен туктатачак. Беренче сырхауханәнең филиалы гына булса да, әлеге учреждение 27 мең кешегә хезмәт күрсәтә. Алар кая барыр? Чиратлар бетерүне пациентлар өчен уңайлылыкны максат итеп куйган Сәламәтлек саклау министрлыгы ни өчен дәвалау оешмасын ябуга рөхсәт биргән соң тулырак Гөлнар Сайфетдинова. Нас хотят стариков оставить без поликлиники. Это что за умник придумал? Сырхауханәдә гадәти чират, әмма бу көннәрдә аннан зарланучы юк. Хәзер борчулары җитдирәк. Bize varaci yapmasınlar. Biz küp bunda korklar. Biz koyuyoruz onda. Barkaret yok koyaklar işlemeyi. Biz koya gideriz bilmem. Нишибез кая барга, анализлар кирәк сдаватларга, уколлар ясарга киләбез. Кан басымы яхшылардан түгел. Сырхауханәнең бу филиалына 27 мең кеше беркетелгән. Күпчелеге өлкәннәр, табиблар тыныч булырга тырыша, артык хискә бирелмиләр. Кая күчәбез? Кирпични ниде калабызмы? Или 18-нче горбольницада менә шундый монда процесс бара. Сырхауханәгә кадәр монда балалар бакчасы булган, туучылар саны кимегәч, аны медицина учреждениесе итеп үзгәртәләр һәм шул 1969 елдан бина ремонт күрми. Ябылуга да төп сәбәп дип шуны атыйлар. Располагается в помещениях бывшего детского сада. Балалар бакчасы буларак төзелгән бина ул медицина ярдәме күрсәтү өчен яраклашмаган. Төзекләндерелгән очракта да анда тиешле тулы медицина ярдәмен күрсәтеп булмый. 18-нче шәһәр хастаханәсе территориясендә сырхауханә бинасы бушады. Филиалны шунда күчерәбез. Анда 200 койкалы стационарда булачак. Халыкның бер өлеше Сырхауханәнең төп бинасына, икенчесе 18-нче шәһәр хастаханәсенә йөриячәк. Барлык хезмәтләр бер урында туплана. Шунда ук яңкырма төзеп травматология үзәге ачырга җыеналар. Анысы да Совет һәм Идел буе районы өчен бер генә булачак. Кыскасы бөтенесен бер җиргә туплыйлар, шартлар яхшыра, ара ерагая. Бик зур кыенлык булмаячак. Просто кешегә ияләнергә кирәк булачак. Сәламәтлеген кадерле икән, яңа маршрутка ияләшәсе була, башка юл юк. Инде яңа елдан Сырхауханә филиалы эштән туктый. Дөрес шушы урыннан ерак түгел, Латыш укчылары урамында терапевт ярдәме күрсәтү өчен офис ачырга җыеналар. Гөлнар Сайфетдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Казан Униксында шау-шу чыгарган тамаша кичәки 800ләп тамашачы дөньяга танылган әсәр «Призрак оперы» мюзиклын карарга концертлар залына җыела. Билетны берәр ай алдан алып куйган булалар. Тик көтелгән тамаша урынына халыкка акробатлар чыгышы, ят опералардан этюдлар күрсәтелә. Алданган тамашачы артистларны мошенниклыкта гаепләп, шунда ук полициядә чакырта һәм билет хакын кайтаруны таләп итә. Андыйларның берничәсе бүген безнең редакциягә шалтыратып үз зарларын белдерде. Алар белән исә Фәрүзә Мәҗитова аралашты. Заявлен был мюзикл. Альбина Хамидуллина «Призрак оперы» мюзиклын карарга хыялланып, кызы белән икесенә 5 меңгә билет сатып алган, ләкин өмете генә акланмый. Некачественно пел мужчина. Сыйфатсыз җырладылар, сүзләрен дә белмиләр, кәгазьдән карап чыгыш ясадылар, нотага эләгә алмыйлар, декорацияләре юк, костюмнар сыйфатсыз, карарлык түгел иде. Әлеге кадрлардан тамашачылар телефонга төшереп социаль челтәргә элгән. «Призрак операга» 800дән артык билет сатылган, бияләре 1500-нан 3500-га кадәр. Мюзикл башланып ярты сәгать узуга тамашачылар алдан уларын сизепме залдан чыга башлый. Алар Уникс концертлар залындагы әлеге мәйданга җыелып канәгатьсезлеген белдерә. Бүген исә әлеге опера турында бернинди афиша да юк. Кичәге җанҗалдан соң аларны тиз арада җыеп алганнар булса кирәк. Афишалар берәү түгел, икәү булып чыкты. Алар Униксның директоры эш бүлмәсендә кара тап кебек тора. Баштан Казан урамнарына менә монысын эләләр. Мәскәү артистлары легендар мюзикл тәкъдим итә. Тамашачыга бер көн кала афишаны менә монысына үзгәртәләр. Уникс җитәкчелеге дә аптырашты, авызлары пешкән. Әлеге чарага рөхсәт биргәндә алар сценарийны да, артистларны да карап тормый. Жалко очень. Кызганыч, без 4 еллап эшләгән оештыручылар безне шундый хәлдә калдырды. Мин тамашачыга килгән һәркемнән алар өчен гафу үтенәм. Мин алар урынында булсам, халыкка акчаларын кире кайтарыр идем. Билетларда тамашаны кем оештыруы күрсәтелә. Ул шәхси эшмәкәр Алимова. Театр ул субъектив аңлатма. Режиссерның күз аллавы тамашачыныкы белән тәңгәл килмәскә дә мөмкин. Кем риза түгел икән, без алар белән мәсьәләне аерым рәвештә хәл итәчәкбез. Обращаться к ней лично по телефону. Без әлеге тамашаны оештыручыларның телефон номерын бирәбез. Гариза язып билет хакын кире кайтаруны алардан сорый алалар. Если заявлен одно мероприятие. Әгәр баштан бер чара куела дип әйтелеп, сыйфатсыз куелганда, монда берни эшләп булмый. Икенче тапкыр бармаска гына кала.
Тамашачылар әлеге хәл буенча җинаять эше ачуны таләп итә. 60 кеше полициягә гариза язган. Уникс концерт залы җитәкчелеге исә Алимова имзасы белән барган тамашалар башка булмаячак дип вәгъдә итә. Гәрчә бу беренче генә хәл түгел. Узган ел летающие ежики спектакленә килүчеләр дә сыйфатсыз тамаша күрсәтелде дип зарланган иде. Фәрүзә Мәҗитова, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз, алдағы минутларда. Казанда парклар саны ничәгә кадәр җитте? Кубиклар эшләнелгән, рульлар ярата инде бит каты. Анда халык йөриме? Руслан Хусейнов репортажы. Милләтләр очрашуы, милләтләр ярыша. Якшәмбе һәм этно-мәдәни мәктәпләрдә укучылар фестиваленә ничек әзерләнгән осталыкларын Гүзәл Әлимова күрде. Татарстан президенты бүген спорт дирекциясе һәм иҗтимагый проектлар оешмасы күзәтчелек советының 55-нче утырышында катнашты. Видеоконференция рәвешендә аны Россия хөкүмәте рәисе урынбасары Виталий Мутко алып бара. Ул төрле спорт чараларын кабул итү һәм оештыруда Татарстанның тәҗрибәсе зур булуын ассызыклады. Казан хәзер спорт үзәгенә әверелде ди Виталий Мутко. Рөстәм Миннеханов исә WorldSkills эшче һөнәрләр чемпионатына да әзерлек тулы көченә баруын искәртте. Татарстан бу чараны оештыруда Абу-Даби тәҗрибәсенә таяна. Кабата Берлинны алган күптәнге хыялын 91 яшенә җиткәч тормышка ашыра. Көнчыгыш Германиягә барып, хәрби бәрелешләр урыннарын карап кайта. Бүген Бөек Ватан сугышы ветераны, журналист Александр Малов белән республика парламенты рәисе Фәрит Мөхәммәтшин очрашты. Ул 10 көн эчендә 5-6 шәһәрдә булып, мемориаль комплексларга чәчәкләр сала, сугышта һәлак булган совет солдатларын искә төшерә. Александр Малов әлеге сәяхәте вакытында яңа китабы өчен материаллар да туплаган. Фәрит Мөхәммәтшин аңа бу эшендә төрле яклап ярдәм итәргә дә шандырды. Соңгы 7 елда Казанда 140 парк һәм скверлар барлыкка килгән. 367 гектар майданда агачлар утыртыла. Башкалада 4 ел элек җәйләрен парклардагы чәчәк үсентеләрен урлау очраклары арткан иде. Быел мондый күренешләргә каршы ничек көрәшкәннәр соң? Кышын халык сәламәтлеген яхшырту өчен шәһәрнең кайсы урыннарында шартлар тудырыла? Тулырак Руслан Хөснетдинов. Сырттан форумда урнашкан калейдоскоп ял паркы күпләрнең яраткан урыны биредә проект төзегән вакытта халык фикрендә исәпкә алар. Хәзер биредә я атынгычлар, скульптура һәм иң мөһиме зур сәхнә бар. Эльвира Закирова яшь ярымлык улы белән күп вакытын паркта уздыра. Үзе бала вакытта ял итәрҗе мондый мөмкинлекләр булмаган. Хәзер улының күңелен күрә, аеруча әйләнгечне үз иткәннәр. Мөһим итеп эшләнелгән җайлар. Җыгылмаслык итеп. Элек бит тотып торгайлы үз алдына утыртып җитәргә кирәк, хәзер бит җайлар. Шәһәрне иртә яздан чәчәкләр белән бизәргә дә онытмыйлар. Быел бөтен Казан буенча 10,5 мең төп утыртылган. Мисал өчен универсиада ярышлары вакытында бу сан 2 тапкырга кимрәк була. Аның каравы хәзер җитәкчеләргә халык алдында кызарыга туры килми. 4 года назад сделали озеленение. 4 ел элек булактан тулы чәчәк кашпалларны машиналарга тиеп урлап киттеләр. Хәтта фонтаннардан форсункаларны шәлдерүчеләр дә булды. Хәзер сөенеп әйтә алам, мондай очраклардан кабатланганы юк. Ярдәмгә камералар килгән. Хәзерге вакытта Ленин бакчасында баскычны реконструкциялиләр, Аккыш күлендә масштаблы эко-реабилитация эшләре дә дәвам итә. Башкаладагы 6 паркны төзекләндерү эшләре инде тәмамланган. Кышында паркларга халык күп килер дип өметләнәләр. Мисал өчен Җиңү һәм Кирилли Советов паркларында яктыртылган шаңгы трассасы барлыкка киләчәк. Шулай ук Горький Әмәт урман паркында, Горький паркы, Нагорный бистәсендәге Каенлык, Юдино һәм Шәбәксә торак массивларында да яктыртылган шаңгы трассалары булдыру күздә тотыла. Руслан Хөснетдинов, Марат Сәйдгәрәев, Яңа Гасыр каналы. Грузин биюе, гарәпчә шигырь, удмур, чуваш, мордва җырлары бүген Казанда якшәмбе һәм этно-мәдәни мәктәпләрдә укучылар арасында үткәрелүче республика фестиваленең зона ярышлары узды. Моңа кадәр шундый ук сайлап алу турлары Әлмәт һәм Чаллыда оештырылган иде. Гала концертта кемнәр катнашачак? Чыгышларны Гүзәл Алимова күрде. Сәхнәдә Аджар биюе 5-8 яшьлек балалар төрле хәрәкәтләр ярдәмендә Кавказ халкының характер һәм энергиясын күрсәтә. Коллективтагыларның барысында да кайнар грузин каны акмый. Төрле милләт укучылары бар. Даже говорить не могу, но очень интересно. И вот эмоции просто не сдерживаешь. Фестиваль әле чагыштырмача яшь, икенче тапкыр гына оештырыла. Шулай да анда катнашу өчен 200-гә якын гариза кабул иткәннәр. Бу төрле милләтләрнең очрашу урыны, тел, гореф гадәтләрне саклау юлы.
Тырышып гарәп теленең матурлыгы хакында шигырь сөйлиләр. Тарихи ватаннарыннан еракта яшәсә дә, әти-әниләре балаларына туган телен өйрәтә. Уходим каждое воскресенье, учим ее арабский, и она вообще... Мин үзем Багдадтан кызыбызны якшәмбе мәктәбенә йөртәбез. Өйдә дә гарәпчә сөйләшәбез. Хәзер рәхәтләнеп ничә телдә аралаша. Если мы поедем туда, то тогда, чтобы я смогла разговаривать со своими родственниками. Жюри фестивальдә катнашучыларны җыр, бию һәм халык иҗаты номинацияләре буенча ачыклый. Әти-әниләр, балалар үзләре шулкадәр тырышып алар, үзләренең җырларын җырлаганнарын күрсәгез, биюләрен биегәннәрен. Мин ничектер шушы балалар өчен, шушы милләтләр өчен горурланып утырдым. Фестивальнең гала концерты инде бу атнада 17 ноябрьдә үтәчәк. Гүзәл Әлимова, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Бүген бөтен дөнья мәрхәмәтлелек көне. Бу кешелек сыйфатлары турында уйлану өчен менә дигән мөмкинлек. Мәрхәмәтлелек берни белән дә үлчәнми, әмма ул һичшиксез кире әйләнеп кайта. Тормыш мәшәкатьләренә чумган арада да кеше кайгысына битараф калмаган олы җанлы кешеләр шактый. Алар ярдәмендә күпме гомерләр сакланып кала. Сез соңгы тапкыр кайчан мәрхәмәтле булдыгыз соң? Бу сорауны без казанлыларга бирдек. Урамдагы этләрне ашатам. Әбиләргә булышам, юл чыгарга. Нет, сама цветы люблю, цветы раздаю так людям. Бер бабайга булышкан, ул үзенең телефонын төшергән иде ялгыш кына. Һәм аны кичкенә числардан җыярга кирәк иде. Шул үзеңә ничектер рәхәт булып китә кешегә булышкач. Добро, оно возвращается, как говорится. Прежде чем что-то получить, надо это что-то отдать. Мәрхәмәтлек көне ул зур кешегә генә эшләнгән эш түгел. Үзеңчә менә әти-әнигә булышу, һәркөн ие кайтып, әниң кеше уйсын, шунда яңгын булса да, ерәңгә якын булган сүз яшәсен, яхшы ни булса да. Һәм кешегә дә шуннан яхшы булып китә дә, үзеңә дә. Чыгарылышыбызны гадәттәгечә спорт яңалыклары белән минем коллегам Илдар Сафиуллин дәвам итә. Илдар, хәерле кич, нинди хәбәрләр бар? Хәерле кич, Фәнис. Безнең хоккей буенча Карел кубогына ярышлар төгәлләнде. Акбарыс бүгін чираттагы уенны кунакта үткәрәчәк, аларга уңышлар телибез. Моннан тышта кызыклы гына яңалыклар бар. Булар хакында кыска рекламадан соң Яңа Гасыр каналында гына калыгыз. Акбарыс хоккейчылары бүген Минск бызында Динамо белән көч наша. Уен 8-нче яртыда безнең каналда трансляцияләнәчәк. Хәзер халыкара хоккей турында. Финляндия хоккейчылары Карел кубогын яулады. Хәлиткеч уенда алар Канада спортчыларын 4-3 исәбе белән җиңде. Россияләр Чехия коллективын 5-2 күрсәткеч белән җиңеп, бу ярышта пьедесталның 2нче баскычына күтәрелде. Илданын Акбарыс клубыннан Владимир Ткачев белән Василий Токранов яклады. Кытайда традицион ушу, ягъни кунг-фу буенча дөнья чемпионаты ахырына якынлашты. Әлеге ярышны көрәш сәнгатендәге Олимпия уеннары дип атыйлар. Көндәшлек бик көчле. Татарстан спортчылары 5 алтын, 3 көмеш һәм 1 бронза медаль яулады. Казанда бу көннәрдә кудо буенча ярышлар үтте. Республикага Татарстаннан гына түгел, Россия төбәкләреннән дә катнашучылар җыелган. Александр Соснин беренче очрашуда көчле көндәш белән ярышып, җиңүгә иреште. Сәм большой. Мин көндәшне җиңеп чыктым. Әлеге уңыш өчен иң беренче рәттә тренерыма рәхмәтлемен. Мондай кискен көрәш төрә егетләрне генә түгел, кызларны да куркытмый. Для опыта. Минем өчен бу ярышта төп максат тәҗрибә туплау, чөнки алда җитди ярышлар көтелә. Он на самом деле уникальный. Бу чыннан да бик уникаль ярыш. Анда катнаш көрәш төрләрендә күрергә мөмкин. Үзенең фәлсәфәсе, яшьләр өчен тәрбияви юнәлешләре бар. Кудо спорт төре буларак күптән түгел генә барлыкка килде. Әлегә кадәр ул көнчыгыш сугыш сәнгатендә нибары аерым бер дисциплина гына иде. Аллага шөкер, соңгы еллар безнең үсеш күренә. Һәрбер көз традицион рәвештә уздырабыз. Ачык первенство һәм чемпионат республикабызның күп регионлардан, өлкәләрдән килгән спортсменнар бүген. Иң көчлеләрдән Татарстан җыелма командасы туплана. Бер айдан Самарда Идел буе федераль округындагы ярыш узачак. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз.
Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда һава торышы чыгарылышы. Киләсе тәүлектә һава шартлары әллә ни үзгәрми. Толырак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганчысы җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Тиз арада арзан бәягә төрле корпуслы җиһаз сезнең мөлчәмнәр буенча. ДМ паролен әйтсәгез, аш бүлмәсенә 25% ташлама. Данил Мастер Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Хәзер инде һава торышына күчик. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгышта болытлы һава, урыны белән яңгыр явуы көтелә. Циклон республикабызга тагын бер өлеш явым-төшемнәр һәм җылы һава алып килде. Көндезге температура плюска менә, төньяк чыгышта да җылы булачак. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Мензелевскида көн сүрән һәм яңгырлы. Чәршәмбе көне дә температура плюс саклана, яңгыр болытын кар болыты алыштыра. Иртәгә төньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта һава шартлары әллә ни үзгәрми. Көн болытлы һәм явым-төшемле булачак. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәлдә дә яңгыр явуы көтелә. Температура плюс 2 градус. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Нурлат, Аксубайны да яңгыр болыты урап үтми. Көз киреләнсә, кыштан яман диләр. Көзнең нәкъ менә шундый вакыты. Шулай да тотрыксыз һава торышы сәламәтлегегезгә зыян китермәсен иде. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Һава торышы чыгарылышының иганчысы Ачык акционерлык җәмгыяте Марбия Фарм. Грипп һәм салкын тию кәефегезне төшермәсен. Гриппофлю ярдәм итәр. Гриппофлю. При насморке, лихорадке, ознобе. Гриппофлю. Скорая помощь от простуды и гриппа. Гриппофлю. Умеренная цена. Солидная выгода на автомобили ГАЗ. До 340 тысяч рублей только в ноябре. Автоцентр ГАЗ Луидор, Казань. Звоните 288 87 78. Предложение не является публичной офертой. ГАЗ автомобиленең Татарстандагы рәсми дилеры Луидор Казан автоүзәге. Үз базасында автомобильләрне сату, камилләштерү, автосервис, гарантияда һәм гарантиядан соң хезмәт күрсәтү белән шөгыльләнә. Луидор Казан, Себер тракты, 59-нчы йорт. Киләсе тәүлектә баш калабыз Казанда яңгыр явачак. Температура 0-дан 2 градуска кадәр. Көньяктан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы теркәмеш баганасының 755 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 92%. Көндезге сәгатьләрдә магнит давылы көтелә. Сәламәтлегегезне саклагыз. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Бакирова шифаханәсе Татарстанда әйдәп баручы дәвалану урыны. Ул республикабызның чигендә һәм Россиядә бик танылган. Ел саен монда 17 меңнән артык кеше сәламәтлеген ныгыта. Шифалы үләннәр, искиткеч яхшы климат, тәҗрибәле дәвалаучылар һәм кунакчыл персонал сезгә сәламәтлегегезне ныгытырга булышырлар. Наконец-то я приехал в Бакирово. Райский уголок, Татарстанская Швейцария. Слов нет. Питание чудо, шведский стол, комфортные переходы, цеста и грязи делают чудеса. Бакирово. Наш санаторий.